Исәнмесез, кадерле дуслар! Бүгенге сүзебез дога кылу турында. Без бик катлаулы заманнарда яшибез һәм кеше өчен иң зур ярдәм дога дип уйлыйм мин. Изге китап дога турында бик күп сөйли. Менә шуларның кайбер урыннарын укып китәсем килә. Маттай китабы Алтынчы бүлек, бишенче өлештән башлап укыйм. Дога кылганда мөнафикларча булмагыз. Мөнафик дигән сүз икейөзле кеше дигәнне аңлата. Алар барысы да күрсен дип, гыйбадәтханәләрдә һәм юл чатында басып дога кылырга яраталар. Сезгә хак сүз әйтәм, алар тулысынча әҗерләрен алдылар. Ә син, дога кылганда, бүлмәңә кереп, артыңнан ишегеңне яп һәм күзгә күренмәгән Атаңа дога кыл. Һәм яшертен эшләнгән һәммә эшләрне күрүче Атаң сиңа әҗереңне бирер. Дога кылганда мәҗүсиләр кебек буш сүзләр әйтмәгез. Алар догаларыбызда күп сүзләр әйтсәк, илаһларыбыз безне ишетер дип уйлыйлар. Аларга охшамагыз. Сез атагыздан сораганчы ук, нәрсәгә мохтаҗ булуыгызны ул белә бит. Ә сез болай дога кылыгыз, Күктәге Атабыз, исемең изге дип икърар ителсен. Синең патшалыгың килсен, күктәге кебек җирдә дә синең ихтыярың гамәлгә ашсын. Бу көнгә кирәкле икмәгебезне безгә бүген бир. Башкаларның безгә карата эшләгән явызлыкларын без кичергән кебек, безнең дә начар эшләребезне син кичер. Безне сынауга дучар итмә, ә явыздан сакла. Чөнки кешеләрнең гаеп эшләрен кичерсәгез, күктәге Атагыз сезнекен дә кичерер. Ләкин үзегез кичермәсәгез, сезнең дә яман эшләрегезне күктәге Атагыз кичермәс. Менә тагын икенче урынны укып китәсем килә. Шул ук Маттай китабыннан 7 бүлек 7 өлештән башлап укыйм. Сорагыз, сезгә бирерләр. Эзләгез, табарсыз. Шакыгыз, һәм сезгә ачарлар. Чөнки һәр сораучы ала, эзләүче таба һәм шакучыга ачарлар. Арагыздан кайсыгыз икмәк сораучы улына таш бирер? Һәм ул балык сораганда кайсыгыз елан бирер? Әгәр сез, явыз кешеләр булып та, балаларыгызга яхшы нәрсәләр бирә беләсез икән, сезнең күктәге Атагыз үзеннән сораучыларга бигрәк тә бирәчәк. Бик яхшы сүзләр язылган монда. Шулай ук Беренче Тимути китабыннан укып китәсем килә. Анда да дога турында бик яхшы сүзләр әйтелгән. Беренче Тимутигә китабы, икенче бүлек. Беренче өлештән башлап укып китәм. Шулай итеп, иң элек шуны үтенәм, тулысынча диндарлык һәм сафлык белән гаугасыз вә тыныч гомер кичерик дип, бар кешеләр, патшалар һәм дәүләт башлыклары өчен сорагыз, дога кылыгыз, Ялварыгыз, шөкер итегез. Бу Коткаручыбыз Аллаһ алдында яхшы һәм мәгъкуль. Ул барлык кешеләрнең котылуын һәм хакыйкатьне тануга ирешүләрен тели. Менә монда язылган кемнәр өчен без дога кылырга тиешбез. Изге китап әйтә, бар кешеләр өчен дә дога кылыгыз, ди. Һәм менә тагын Иеремия китабыннан бу безнең изге китап, тагын бер бик әйбәт урын бар дога кылу турында. Шуны укып китәм. Иеремия китабы 33 бүлек, икенче өлеш. Җирне бар иткән, аңа кыяфәт биргән һәм аны оештырган, ныгыткан, исеме Раббы булган зат болай ди, Миңа мөрәҗәгать ит, һәм мин сиңа җавап бирермен, син белмәгән бөек вә яшерен нәрсәләрне сөйләрмен. Изге китаптан укыганыбызча, Аллаһы Тәгалә безгә әйтә, миңа мөрәҗәгать итегез, ди, миннән сорагыз, ди. Безгә Алладан сорарга оялмаска кирәк. Алла сораганны ярата. Һәм сүземне тәмамлап шуны әйтәсем килә, һәрберебезгә Ходай мәрхәмәт бирсен догаларыбызда, дога бүлмәләребездә көч бирсен. Һәрберегезне фатихалап калам.